Юраты зашить мои Будо, Чаваш челги бурчухне, тенже путмейн. Кодам умелись, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшыру укытучы хезмәте, аның кыйммәте, заман укытучысына куелган таләпләр һәм илебездә игълан ителгән укытучы һәм остаз елының бурыч максатлары хакында. Миллионлаган кеше үз укытучыларына һәм остазларына ылы хөрмәт, тирән рәхмәт хисләре белән яши. Безнең республикабыз мәктәпләрендә балаларны үз фәннәре белән мавыктыручы, әйдә баручы, ныклы белем бирүче укытучылар бик күп. Алар белән горурланмыйча, аларны зурламыйча мөмкин түгел. Россия президенты Владимир Путин 2023 елны Россиядә укытучы һәм остаз елы дип игълан итте. Дәүләт җитәкчесе имзалаган әлеге елга кагылышлы йөкләмәләр укытучы һөнәренең абруен күтәрүгә, аларга социаль ярдәм күрсәтүгә, һөнәри үсешкә карашны үзгәртүгә юнәлтелгән. Әлбәттә, укытучы һәм остаз елының бурычы бу һөнәргә игътибар юнәлтү, укытучыларыбызга тиешле хөрмәт күрсәтү генә түгел, ә яшьләрнең педагогикага кызыксынуын арттыру, югары уку йортын тәмамлаганнан соң иҗади, сәләтле, актив яшьләрне мәктәпкә эшкә җәлеп итүдә. Илебездә ел әйләнәсендә педагогик хезмәткәрләрнең укытучыларның хезмәтен хөрмәтләү буенча зур эшләр алып барылачак. Бу юнәлештә аерым план да төзелгән. План буенча төрле чаралар, конкурслар үткәрү күз уңында тотыла. Мәктәпләрдә педагогик хезмәт ветераннары белән очрашулар, укучылар белән уку йортларына сәяхәтләр, викториналар, төрле кызыклы һәм файдалы кичәләр оештыру планлаштырыла. Укытучы һөнәре иң мәртәбәле, иң ылы хөрмәткә лаек һөнәр. Алар киләчәгебезнең нигезен сала. Һәр кемнең тормышына йогынты ясаган укытучысы һәм остазы бар. Без һәр вакыт аларны җылылык белән искә алабыз. Без укытучы һөнәре яңа сыйфат дәрәҗәсенә чыксын өчен бөтенесендә эшләячәкбез, диде Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Чыннан да, кем генә укытучы исемен зур хөрмәт белән телгә алмый икән. Һәр кайсыбызның иң матур хатирәләре, шатлык борчулары, беренче дулкынланулары нәкъ менә мәктәп һәм укытучы белән бәйле. Һәр һөнәргә юл башы укытучының фидакар хезмәте нәтиҗәсендә салына. Ул дөньядагы барлык матур сыйфатларны үзенә туплаган. Киң күңеллелек, тырышлык, балаларга чиксез мәхәббәт һәм намус. Мәктәп һәм мөгаллимнәр безнең ярдәмебезне тоярга тиеш. Без укытучыларның имиджын һәм статусын үстерү, заманча белем бирү мәсьәләләрен бергәләп хәл итү өчен бөтен көчебезне куярга ниятлибез, диде Татарстан Республикасының фән һәм мәгариф министры Илсур Ходиуллин. Татарстанның Арча районы Яңа Кенәр авылында гомер кичерүче Стелла Зәки кызы Габдрахмановага сокланмый мөмкин түгел. 33 ел дәвамында авылы мәктәбендә рус теле һәм әдәбияты укыткан мөгаллимә быел 90 яшен тутыра. Исәнмесез балалар. Биредә укытучыларның да күбесе Стелла Зәкиевнаның укучылары, аның дәвамчылары. Дәресләрегезне искә төшереп китик әле бер. Кадерле укучылар, мин сезне күрергә бик шат. Сез шундый матурлар, шундый ягымлылар. Мөгаллимә балаларга әниләрнең кадерен белү, киләчәктә уңышлы кеше, чын шәхес булу өчен ни кирәк икәнлеге хакында сөйләде. Үзенең тормыш юлы, хатирәләре белән дә уртаклашты. Балалар да очрашуга буш кул белән килмәгән. В этот памятный день мы опять помолчим, вспомним тех, кто Россию прославил, вспомним тех, кто подвиг свой совершил и оставил прекрасную память. Очрашудан соң Стелла Зәкиевна белән без дә аралаша алдык. Мәктәпнең музеенда аңа багышланган махсус почмак та бар. Биредә ул озын-озак яшьлек фотосурәтләрен актарды. Любовь Федоровна Преображенская рус теле һәм әдәбияты укытты бездә. Ул эвакуация белән блокадный Ленинградтан кайткан укытучы иде, рус һәм Ленин орденлы укытучы. Шул литература дәресләрен бик матур итеп алып барадыр. Любовь Федоровна белән сөйләштек, ул безнең класс җитәкчесе иде. Ул кем булырга телисең син дигәч, мин
медицинскийға барырға деп те әйткән ем аңа. Ул әйтте, сен лучше укытучы бул, сенден бик яхшы укытучы чыгачак деп әйтте. Дә шуның киңәше белән мен Казан педагогия институтына укырга килдем. Стелла Закиевна укытучы һөнәрен сайларга теләүчеләргә киңәшем бер генә: балаларны яратырга өйрәнегез ди. Әйбәт педагог булуның сыры бары шунда гына. Әлбәттә шулайдыр. 3 елдан артык белем биргән ханым ялгыша алмай. Үзеңнән соң җирдә мәңгелек эз калдырыйм дисәң, укытучы бул, дигән бер галим. Хак сүзләр, укытучыдан башка президент та, патша да, инженер төзүче, язучы, сатучы да булмас иде. Балаларның иңнәренә канат куеп, һәр берсенә тормышта урын табарга булышкан кеше дә укытучы. Балаларыбызның, халкыбызның киләчәге укытучы кулында, аның алтын йөрәгендә. Шуңа күрә кеше тормышында аның роле һәм урыны бәяләп бетергесез. Укытучы исеменә лаек булу ул зур бер батырлык. Чөнки бары тик көчле рухлы, сабыр кеше генә бу эшкә күңелен биреп, җанын кызганмыйча эшли ала. Мин сезнең алдыгызда түбәнчелек белән баш ияр идем, дигән рус шагыйре Николай Некрасов мөгаллимнәр турында. Укытучы ул мәктәптә генә түгел, урамда да, кибеттә дә укытучы булып кала. Мәктәп стеналарыннан тышта балага тәрбия, әдәп, әхлак кануннарын аңлата. Юкка гына укытучыларны без икенче әниләребезгә тиңләмибез. Чөнки алар безне әниләребез белән бер рәттән олы тормыш юлына әзерлиләр. Ана телебезнең нечкәлекләренә өйрәтәләр, тормышта югалып калмаска ярдәм итәләр. Чын мөгаллим гомере буе укый, өйрәнә, үзенең һәм укучыларның уңышларына чын күңелдән сөенә белә. Ул балаларны яратучы, хөрмәт итүче, барачак юлларында маяк булып торучы изге зат. Бала күңеленә изгелек ырлыклары чәчкәндә бөтен тормыш тәҗрибәңне, белемеңне балаларга бирергә, күңел җылыңны өләшә белергә кирәк шул. Шул чакта чәчкән игелек, шәфкатьлелек ырлыклары да тигез шытымнар бирәчәк. Укытучы үзе укыган, өйрәнгән вакытта гына укыта. Укудан туктауга ул укытучы буларак яшәүдән туктый. Дөнья бер урында гына тормый. Ул үсештә, үзгәрештә һәм билгеле инде педагогикада даими яңаруга, үзгәрүгә дучар. Константин Ушинскийның әлеге сүзләре бүген дә бик актуаль. Укытучы һөнәре даими рәвештә белемнәрне яңартып торуны таләп итә. Буларның барысына да бары тик эзлексез укыганда, квалификацияны күтәрү юнәлешендә эшләгәндә генә ирешергә мөмкин. Адымнар мәктәбе чагыштырмача яңа уку йорты булса да, исеме инде бөтен Татарстанга танылып өлгерде. Биредә бар да бар, укучылар өчен барлык шартлар да тудырылган. Замана технологияләре, өр-яңа уку комплекслары һәм әлбәттә үз эшенең чын остасы саналган мөгаллимнәре. Безнең мәктәп ул шундый үзенчәлекле, ул Татарстанда гына түгел, бәлки Россиядә дә үзенең үзенчәлеге белән аерылып торадыр. Чөнки бу күп телле белем бирү мәктәбе. Безнең үзебезнең шушы корпуста татар балалары гына белем ала. Алар беренче класска килгәндә инде татар телен кайберләре белә, кайберләре әле белми һәм мәктәптә уку дәвамында алар татар телен яратып өйрәнә башлыйлар. Мәктәбебез безнең татар телен, инглиз телен тирәнтен өйрәнә һәм әле өстәмә бу безнең гарәп телләре дә керә һәм балалар бу дәресләргә дә бик яратып йөриләр. Төркчә дә өйрәнәләр балалар. Биредә укучы балаларның әти-әниләре дә туган телне саклап калу өчен янып көеп йөрүчеләр. Дәресләрдән тыш чаралар белән телгә мәхәббәт ныгытыла, концертлар куела, театр түгәрәге гөрли, Рамазан аенда ифтарлар да уздырылган. Шулай ук безнең кинолар да төшерелә безнең мәктәптә. Шушы чаралар аркылы без балаларда шушы татар телен өйрәнүгә мәхәббәт тәрбиялибез һәм балаларыбыз безнең субханалла менә 1нче класс дип башладым сүземне, инде алар быел менә май ахырына рәхәтләнеп, матур итеп татарча сөйләшә башлыйлар. Әгәр дә өйдә әлбәттә әниләр татарча сөйләшсә, әбиләр, менә безнең кебек әбиләр, оныклары белән балалары белән татарча сөйләшсә, безгә әлбәттә ул җиңелрәк булыр иде. Шулай да менә безнең татар теленнән бик көчле укытучылар, алар тырышалар, шуңа күрә мәктәп белән гаилә монда бергә булырга тиештер дип уйлыйм. Һәм инде әлбәттә менә безнең шушы чаралар моңа ярдәм күрсәтә. Рушания Кыддусовна инде 38 ел дәвамында рус теле һәм әдәбияты укыта. Туган теленә булган мәхәббәте дә кимеми.
ул балалар өчен дәрестән тыш чаралар да оештыра. Без килгән көнне, мәсәлән, мәктәп китапханәсендә шигырь кичәсе үткәрелде. Әти миңа куык алып бирде. Мин курчагым тактым аңарга. Ұшып китте куык. Аның белән курчагым да очты һавага. Мескен курчак, әгәр парашюты булган булса иде янында, парашюты белән сикреп кенә төшкән булыр иде алдыма. Укучыларның мөгаллимнәренә карата булган мәхәббәтен берни яшерә алмый. Ул әллә каян күренеп, күзләреннән шәшелеп тора. Мин инде мәктәптә 38 ел эшлим. 38 ел, әле сез ул вакытта тумаганда булгансыз, шундый яшь матур. Минем яраткан үземнең олы абыем укытучы иде, физкультура укытты. Аның хатыны безнең җиңги бик көчле математика укытучысы иде. Менә шуларның дәресләргә әзерләнүләрен күреп, шуларның ничек итеп менә үзләренең һөнәрләрен яратуга гашык идем мин кичкенә вакыттан. Шуңа күрә һөнәрне сайлаганмын, иттереп килем инде. Үзем теләп сайладым. Беркем дә миңа шунда бар, шунда укы дип тә әйтмәде. Мин рус теле укытучысы буласым килде. Яшь буынның киләчәге аларның язмышы укытучы кулында. Аның алтын йөрәгендә дигән бөек рус язучысы Александр Фадеев. Шуннан да шулай. Рушания Каддусовны кебек мөгаллимнәребезгә озын-озак еллар әле яшь буынны тәрбияләргә язсын. Замана укытучысы нинди булырга тиешсең? Хәзерге шартларда мәктәпләргә үзенең предметын югары дәрәҗәдә белгән, балаларның яшь үзенчәлекләрен, психологиясын яхшы аңлаган, үз һөнәренең остасы булган, балаларны мөстәкыйль фикер йөртергә өйрәтә һәм аларны һәр яклап ача белә торган укытучылар кирәк. Шын укытучы ул бала күңелен тирәннән тыя. Кирәк икән ул артист, рәссам, шагыйрь дә була. Һәр сабыйның кечкенә генә булса да сәләтен күреп, аны үстереп, балада үз-үзенә карата ышаныч тудыра. Бүгенге көн укытучысы һәр балага шәхес буларак формалашырга, тормышта авырлыклар алдында каушап калмаска, аны үз гамәлләренә һәм хезмәтенә дөрес бәя бирә алырда итеп тәрбияләргә бурычлы. Әйе, мәктәпләрнең бүгенге максаты көн таләпләренә, җәмгыять ихтыяҗларына җавап бирүче, белемле, тирән фикер йөртә торган социаль актив иҗади шәхес тәрбияләү. Соңгы елларда укытуда күп кенә яңа технологияләр тәкъдим ителде һәм гамәлгә керде. Укытучылар алдына аларның иң нәтиҗәлеләрен сайлап алу һәм үзләштерү бурычы куелды. 21-нче гасыр укытучысыннан педагогик культура һәм педагогик фикер йөртү таләп ителә. Заман белән бергә атлыйм дисәң, бер генә адымга да артка калу килешми. Шуңа да укытучылар дәресләрендә электрон укыту ярдәмлекләреннән, интернет ресурслардан киң файдаланалар. Белем сыйфатын бәяләү өчен компьютер тысларын кулланалар. Компьютер технологияләрен дәрестә актив куллану яхшы нәтиҗәләргә китерә. Укучы шәхесен һәр яклап үстерү өчен ярдәм итә. Күренекле татар язучысы Габдрахман Әпсәләмов укытучы кулында гади чәчәкләр генә түгел, тормыш чәчәкләре, сабый балалар дип язып калдырган. Укытучыларыбыз чыннан да тормыш чәчәкләренә су сибүче, аларга кыяр җылысы бирүче кадерле кешеләр. Бичара куян, бик дөрес кем язган аны? Тәҗрибәле, данлыклы мөгаллимнәребезнең эзләренә бастырып яшь буын укытучылары килә. Зилә Зөфәр кызы татар халкының өметле киләчәген тәрбияләүче туган теле укытучысы. Бүгенге заман мөгаллиме, ул нинди булырга тиеш? Бүгенге заман укытучысы креатив булырга тиештер дип уйлыйм, иҗади булырга тиештер дип уйлыйм, һәм үз өстендә нык эшләргә тиештер дип уйлыйм. Әле эшли генә башлаганда, мин ничектер йомшак кына, балаларны ярата торган, башларыннан гына сыйпап тора торган укытучы идем. Ләкин тора-бара тәҗрибә туплап, аннан соң инде уйланасың, хәзерге заман балаларына төрле яклап якын килергә кирәк. Аларны кирәк вакытта башларыннан да сыйпарга кирәк, һәм кирәк вакытта тәнкыйть итә белергә кирәк. Менә монда инде билгеле бер алтын урталыкны табып, шул урталыкта син таләпчән дә булып калырга тиешсең, һәм шул ук вакытта ягымлы укытучы да булып калырга тиешсең. Зилә Зөфәр кызы шигырь язу белән мавыга. Яулаган үрләре, җиңүләре дә байтак. Республика күләм ел укытучысы 2023 бәйгесендә зур уңышка ирешкән. Укытучы иҗатчы номинациясендә җиңү яулаган. Мин
Бу конкурска, ел укытучысы конкурсына 65-нче рус татар мәктәбеннән киттем. Монда миңа үземнең завуч Гүзәл Миняровна дигән завучым тәкъдим итте. Мине күреп алды, шигырьләр язганымны белде. Һәм әйдәле катнашып кара конкурста дип ноябрь аенда миңа тәкъдим ясады. Мин инде башта тиз генә ярар катнашам дип ахырын уйлап бетермичә җавап бирдем. Аннан соң күпмедер вакыт үткәннән соң Карале, нишләп инде мин әле бер нинди эш тәҗрибәм булмый торып, нишләп мин мондый эшкә алындым икән дип, шундый курку биләп алды. Һәм тора бара инде, башта бит инде мәктәп туры булды, аннан соң район турына чыктык. Район турыннан инде шәһәр этабына үткәч, мин инде куандым. Үземдә көч, ышаныч барлыгына инандым. Димәк, мин моңа лаек икән, димәк, мин булдырам икән дигән нәтиҗәгә килдем. Һәм инде шәһәр этабыннан да югаррак үрләгәч, зона этабына чыккачтын инде, чыннан да миндә теләк туды. Димәк, бу конкурста катнашырга кирәк. Мин бу конкурста катнашам дип. Без мәктәпкә килгәндә, Зилә ханым укучылары белән Тукай туган көне уңаеннан интерактив уен оештырган иде. Укучыларның бөек шагыйребез иҗатын белүләре, хөрмәтләүләре сөендерде. Туган телгә мәхәббәт миңа калса ана сөте белән керә торгандыр. Бала инде карнында вакытта ук, әгәр дә әнисенең татарча сөйләшкәнен тыңласа, әгәр дә инде матур көйләр тыңласа, әнисенең җырлаганын ишетсә, бишек җырлары ишетеп үссә, миңа калса туган телгә мәхәббәт менә шуннан килә торгандыр. Аннан соң инде менә шушы мәхәббәтне үстерергә әлбәттә укытучылар ярдәме кирәк булачак. Монда без татар теле укытучыларының ярдәме бик зур дип уйлыйм. Чөнки без менә шул ана сөте белән кергәнне тагын да тукландырып, тулыландырып, балаларны тагын да үстереп, сәләтләрен күреп, алар өстендә эшләп, менә шулай итеп телне үстерәбез. Укытучы изге һөнәр, никадәр сабырлык, түземлек сорый торган хезмәт. Кеше тормышында остазларның роле һәм урыны бәяләп бетергесез. Укытучы исеменә лаек булу зур бер батырлык. Кыйынлыклар килсә, әле дә ул бирешмә дип гүя эндәшә. Күңелемдә шулай гомерем буе укытучым килә янәшә. Укытучылар, алар дөньяны танырга, акны карадан, яхшыны яманнан аерырга өйрәтүче тылсымчылар. Һөнәрләренә тугрылыклары, күңел сафлыклары һәм тырышлыклары өчен мөгаллимнәргә зур рәхмәт. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген укытучы хезмәте, аның кыйммәте, заман укытучысына куелган таләпләр һәм илебездә игълан ителгән укытучы һәм остаз елының бурыч максатлары хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш телги бурчухне, тенже путмейн. Куда мумелис, истямуки. И туган тел, и матур тел, әткәм һәм кәмнең теле.